Юсуф Исмәгыйль угылы Шатлановның Әмир, Нәзир, Зәбир, Корбангали һәм Гилди исемле балалары булган. Алар үзләре Сура елгасы, Токшым авылы Алытыр тирәсендә яшәгәннәр. Әлбәттә, 1700 еллардан соң бөтен тирәякларда христианизация шокындыру сәясәте тотынғаштан, алардан кашып, 1780 елларда шушы тирәгә килеп чыкканнар. Әлегә алар инде әлбәттә шушында килеп урнашканнар каша-каша, һәм инде Ярмәк авылы барлыгын әлегә алар белмәгәннәр. Шушында әлбәттә җир инде казып, куышлар кырып, шушында алар яшәгәннәр бер күпмедер вакыт. Һәм инде алар ауга чыгып йөргәннәр, үзләренә ризык эзләп йөргән вакытта, кыргый умарталарын эзләп йөргән вакытта, авылга якынрак килгән, Сок елгасына якынрак килгән вакытта эт өргән тавышы ишетәләр. Эт өргән тавышы ишетәләр дә, әлбәттә, монда авыл бар икән дип, арадан берсен җибәрәләр Ярмәккә кергә. 40 капкадан аларны әлбәттә авыл башында ике җирдә 40 капкасы була. Алар инде шу 40 капкадан керәләр. Халыктан рөхсәт сорыйлар авылыгызга кергә. Сез кайдан килгән халык диләр авыл халкы? Сез мөселманмы? Сез нинди диндә? Чөнки әлбәттә булар акцент белән сөйлиләр. Без сезгә караганда да алданрак ислам диндә, без бит гарәпләр, Гуман җиреннән, Йеменский республикадан килгән халык дип алар аңлаталар. Авыл халкы аларны кертми. Әлбәттә, алар инде бик сөмсерләр кыйлып, үзләренең шушын торган җиренә кайталар. Шушыннан соң әлбәттә авыл халкы җыен җыена. Җыен җыена да җәмәгать диләр. Әгәр дә ки без буларны кертмәсәк, Сосна мукшылары киләләр дә буларны мәҗбүрләп сукындырасаклар. Алар башка динне аласа, булар бит мөселман, әйдәгез кертик авылыбызга. Ничек булса да кертергә тырышыйк дип, әлбәттә, инде шушай карага киләләр дә аларны авылга кертәләр. Авылга кертәләр дә, тик әлбәттә, артык җир бирмиләр, җир кысанны була, күп җирләрне әлбәттә, җир кысан була. Аларга әлбәттә шул кадәр шикләүләр, морҗа сайын 3 сум салым, налог салалар. Алар инде әлбәттә интегеп яшиләсен, кичектән килгән бер нәрсәсе дә булмаган халык булганга күрә. Шуннан соң әлбәттә Соснада ниләргә барып, Соснага барып, анда инде әлбәттә шун җитәкче кебек ниләре була. Волосниләре шунда барып, шунда нигә хат язганнан соң, аның бер арадан берсе рус телен бик яхшы белә торган була. Ни дип язганнан соң, әлбәттә, аларга тигез хокук бирелә һәм әлбәттә алар авылда яшәп китәләр. Бүген әлбәттә инде аларның нәсел дәвамчылары менә беренчесе Файдабый, аның туганнары, шулай менә әлбәттә авылдашыбыз Гариф Нуркәшевләр, шулай авыл тарихын язучы мәрхүм әлбәттә Әнис апаның бабалары, Әмир идән килеп чыкканнар әлбәттә. Ахмед Гали Фәйим абыйлар идән бөтенесе дә авылда аларның нәселләре бик күп әлбәттә Шагиевлар менә шушы нәселгә керәләр алар. Инде Аллага шөкер менә рәхмәт авылдашларыбызга. Фәйруз апай мәрхүм Кәйл урман хуҗалыгында яшәгән вакытта шушыны истәлек итеп калдырган. Мәрхүм Хосылгат абай Салахов, әлбәттә, ул авыл тарихын бик күп белә иде. Хосылгат абай шушыларны үзләренең килгән сайын шушында нитеп атын туктатып, әлбәттә, шушы җирдәге урынга килеп, бергә намаз укып, дуа кылып торган булган. Аллага шөкер, инде безнең картлар белән киңәшкәннән соң тапталмасын, тышка чыкмасыннар, истен мәсхәрләмәсеннәр дип, шушы Тимер Сардуганны куярга булды. Киләчәк буында бәлкем туганнары килеп, шушында зиярат кылып, дуа кылырлар дип. Без дә Аллага шөкер, инде гадәтебезгә керде, шушында ел сайын килеп, алар хөрмәтенә дуалар кылабыз. Раббим кабул ит, рухларын шат кыл, тыныч ятсыннар, безгә рәнҗемәсеннәр. Амин. Амин.